MTV. Ашаган кешедә өмет бар дип юкка гына әйтмәгәннәр борынгылар. Беләсегез килсә, ул Гөлназ пешергән татар милли ризыклары, эш пишмаклары, шәк-шәкләре, бәлешләре генә ни тора. Ярый, дөньяга кире кайтып тора әле җаным. Тапшыруны алып барабыз. Бүген без йолдызларыбызның яраткан ризыкларын ачыклыйбыз. Эфирда топ клип тапшыруы һәм Шәриф Җановлар гаиләсе. бүгенге тапшыруда без Илдар Ямалиевны озатабыз. Тагын шундый матур, лайыклы клиплар белән биредә көтеп калабыз. Синең күзләреңә карыйм, син минеке икәнеңне аңлыйм. Күрешергә минутларны саныйм, синсез бу дөньяда яши алмыйм. Калганнарның яннарына килмә син, яратам дип йөрмә син. Синне ничек бәхетле итүне беләм бу дөньяда бармыйм. Калганнарның яннарына килмә син, яратам дип йөрмә син. Синне ничек бәхетле итүне беләм бу дөньяда бармыйм. Тапшыруыбызның иң шатлыклы мизгелләренең берсе. Каршы алыгыз атнаның премьерасы. Дуслар, алга таба дәвам итәбез. Бик тә кызыклы, бик тә уйландыра торган бер хәбәребез килеп ирешкән. Мондыйрак ул тормыш шундый, мәхәббәт төрлечә була. Кемдер бәхетле, кемдер югалып кала. Менә нәкъ әлеге сүзләрне бергәләшеп ачыклыйк әле. Сез ничек дип уйлыйсыз? Seni күргәч сез калдым, син ишем шатлыгым. Мин сиңа ялкын салдым, яратып туя алмадым. Эх, мәхәббәтем, җилкендерә күңелне. Сине генә
TMTV телеканалының яңалыкларын беренчеләр рәтендә булып беләсең килсә, безгә кушылырга кирәк. Instagram, ВКонтакте, YouTube, рәсми сайт, биредә җырчылар турында соңгы яңалыкларны укый аласың. Уен конкурсларда катнашып, бүләкләр дә отып була. Җирдә кабынган һәр яңа учак, күктә кабынган як-якты йолдыз, туган дөньяга бәхетле бер кыз. Минем көнемдә елмая җиһан, мин яратырга дөньяга туган, һәрбер сулышым бәхетле минем, җирне ямьләргә дөньяга килдем. Минем көнемдә елмая җиһан, мин яратырга дөньяга туган, һәрбер сулышым бәхетле минем, җирне ямьләргә дөньяга килдем. Хисләрем чепчән, елым көләмен, яшьлегем татлы, тәмен беләмен. Туган көнемдә бәйрәм сәламе, бәхетле елсын язмыш каләме. Минем көнемдә елмая җиһан, мин яратырга дөньяга туган, һәрбер сулышым бәхетле минем, җирне ямьләргә дөньяга килдем. Минем көнемдә елмая җиһан, мин яратырга дөньяга туган, һәрбер сулышым бәхетле минем, җирне ямьләргә дөньяга килдем. Туган көнемдә бәйрәм сәламе, бәхетле елсын язмыш каләме. Минем көнемдә елмая җиһан, мин яратырга дөньяга туган, һәрбер сулышым бәхетле минем, җирне ямьләргә дөньяга килдем. Минем көнемдә елмая җиһан, мин яратырга дөньяга туган, һәрбер сулышым бәхетле минем, җирне ямьләргә дөньяга килдем. Минем көнемдә елмая җиһан, мин яратырга дөньяга туган, һәрбер сулышым бәхетле минем, җирне ямьләргә дөньяга килдем. Арсен Камакаев топ-клип тапшыруын дәвам итә. Яраткан ризыклары исемлегендә шәп итеп кыздырылган балык, кисеп баскан тукмашашы, татар милли ризыгы шәкшәк һәм сгущенкалы чизкейк. Әйбәт. Башкортстан якларында да безнең милли ризыкларыбыз бик популяр икән. Ярый, үзен бирегә чакырыйк. Bir
Canım, emine senin en yaratkan rızığın ne diyelim? Мен син пішірген ризықларының барысын да ошарға яратам жаным. Yok indi, mine en yaratkanı indi. Ең яратканы кискен тоқмашлы аш ашыр дәрі. Mine, oğul balasına tağın ne gerek? Бүгін қайтқаш пішірірсің әлі, еме? Bilmem şol, tertibine qarab innası, tertibine qarab. Öpkeleme ağır sözler eyttin deyip Назлыгын әйтергә дә була бит. Doğru sözünü canım dürüst аңла сен Андый сүздән миңа никтер кыен бит. Йөрәгеңнең назлылыгы кайда соң? Үпкәлим шул аңла инде җанымны. Бик яратып сиңа гашык булсам да, сабырлыгым минем бүген калмады. Yüreğinin sabırlığın dik juyma Kadirliden kadirle bitsin miңа Kileşekке ak bәхетләр dik юра Бәхет юлы урап үтсен кайгыны Мәңгелеккә ayırmasın Ya Allah Мәхәббәттән ayırmasın, я Allah. Белмим нигә сиңа бик тиз үпкәлим. Синең күңел бигрәк иркә бала күк Иркә бала яхшы сүзне аңлый бит. Туры сүзне якын итеп әйтүе Үпкәләү йөрәгемә кагыла Андый чакта кыен минем җаныма Бик яратып сиңа гашыйк булганга Гелеп кәлеп сабырлыкны сынама Йөрәгеңнең сабырлыгын тик җыйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юра. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны. Мәңгелеккә ayırmasın, я Allah. Мәхәббәттән ayırmasın, я Allah. Йөрәгеңнең сабырлыгын тик җыйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юра. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны. Йөрәгеңнең сабырлыгын тик җыйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юра. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны. Мәңгелеккә ayırmasın, я Allah. Мәхәббәттән ayırmasın, я Allah. Çiratdagi bosqichda go'zallarning go'zali Gulnoz Asayeva.
Гүлназның иң яраткан ризыгы әтисе пешергән сарык шашлыгы. Сусыл итле, кабыргалары айрым бер тема. Шулай ук кыздырылган креветкаларны да бик үлеп яратам ди. Ярый. Гүлназ, бер кунакка шакырып безне дә тәмле шашлыклар белән сыйларсың әле. Без сиңа чираттагы урынны тапшырабыз. Минем күңел синдә, синең күңел миндә. Уйланып таң ату, яшерен ярату. Бер кем дә белмәсен, бер кем дә күрмәсен. Димәсен тик күзләр, кермәсен ят сүзләр. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Син мине күзлисең, мин дә сине күзлим. Син мине эзлисең, мин дә сине эзлим. Нигә шулай нишләп, синсез булмый яшәп? Син ул миңа кирәк, бу тынмас йөрәк. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Язмыш. Бу язмыш. Кирегенә какма, онытма, онытма. Югалтма, югалтма, саф сөюне сакла. Кирегенә какма, якты хисне сакла. Бер кайчан онытма, өметемне акла. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Бинарис Илигит бүген янәдән хит парадыбызның түрләрендә. Иң яраткан ризыкларына килгәндә, ул бәрәңге белән ит, шашлык һәм яшелчәләр. Үзе мин гомумән ашарга яратам һәм тормышка да сугыш белән, төшке аш үз вакытында дигән әйтем белән яшим ди. Менә җырын да без үз вакытында күрсәтәбез. Махмутова, жәй біті бит.
клип düşeresi var. Слушай, сен вообще нормальный кіші ма? Сен вақытның көп ме екенін білесің ма? Ертеңгі сағат 4. Mahmutova, жай біте бейт. Білесің, менің клип шундай болырға тиіш. Şiyelikte şiye pişen, şiyelikte tanıştık. Kızıl şiyelerine karar, senin bilen kavuştuk. Hirinler şiye gibi, balık tatlılığına. Senin aşağı şandın bin, mehabet saflığına. Здравия желаю, ГАИ города. Почему так громко? Нарушаем 5 утра. Konuğunda mı? Камеру убери. Давай громче. Hirinler şiye gibi, balık tatlılığına. Senin aşağı şandın bin, mehabet saflığına. Клипларны олай қазір түсірмейді. Клиплар креативный болырға тиіш, спортивный. Клиптан шок болырға тиіш. Ha? Çarak. Şiyelikte kıyaş düşen, sibi baltık nurları. Ömürde de min unutmam, bu dünyada sin varım. Hirinler şiye gibi, balıkın tatlılığına. Senin aşağı şandın min, mehabet saflığına. Hirinler şiye gibi, balıkın tatlılığına. Senin aşağı şandın min, mehabet saflığına. Ну, сядешь? Вообще не то. Ey sana gül yarab bulmaya indi. Потому что senin идеяларың шыша түгел. Nişini şartı bildi. Şiyeliktere kadı bizge, şiyelikte kuandı. Kızıl şiyelerini salap, biz bir gelip yuvandık. İrinler şiye gibi, balık tatlılığına. Senin aşağı şandın min, mehabet saflığına. İrinler şiye gibi, balık tatlılığına. Senin aşağı şandın min, mehabet saflığına. Narif, anda kamaz kildi, şiye bilen. Точно, benim klip şia turunda bir. Bu şeyler bilen bana da yarak ya. Кто заказывал шияна? Идру, заходи. И вишенка на торт. Рахим и Тегис. Мы пришли. İrinler şiye gerek, balık tatlılığına. Seni aşağı şandın min, mehabet saflığına. İrinler şiye gerek, balık tatlılığına. Seni aşağı şandın min, mehabet saflığına. Seni aşağı şandın min, mehabet saflığına. Чираттагы жырчыбыз шушы 1-2 атна ичинде зор оңошларга ирешип, биринчи орунлукта урнаша. Молодец. Менә яраткан ризыкларына килгәндә, мин француз бәрәңгесен аеруча креатив ноталары белән яратып пешерәм һәм ул минем иң яраткан ашамлыгым дип мактанып алды әле үзе. Жырыда мактанырлык микән? Карыйк әле. Матур дөнья, бер елатыр ул, бер җырлатыр. Серле бүләк,
birip günne Күңелләреңне bir юатыр Йыламам, ярсымам, бирешмәм мин Юк, рәнҗетмә җанымны Телесез алган сөюене Сүнегән мәхәббәтемне Кайтмас елларымны Юк, рәнҗетмә җанымны Телесез калган сөюене Сүнегән мәхәббәтемне Кайтмас елларымны Йөрәктән таштай булып бирешмәс ул яраларга басып горур менәрмен мин биек каяларга йыламам ярсымам бирешмәм мин юк рәнҗетмә җанымны Телесез алган сөюене Сүнегән мәхәббәтемне Кайтмас елларымны Юк, рәнҗетмә җанымны Телесез калган сөюене Сүнегән мәхәббәтемне Кайтмас елларымны Сабыр йөрәк, атылыр ул Сөю тулы күңелләргә Йыламам, ярсымам, бирешмәм мин Юк, рәнҗетмә җанымны Телесез калган сөюене Сүнегән мәхәббәтемне Кайтмас елларымны Юк, рәнҗетмә җанымны Телесез калган сөюене Сүнегән мәхәббәтемне Кайтмас елларымны Радик Миннибаевның яраткан ризыгы ул әнисе пешергән бәлешләр. Бәлеш. Дөрестән дә әни пешергән ризык ул аеруча тәмле була. Менә нигә алай икән ул мин әйтәм. Шул серне ачыклыйсы иде берәр тапшыруда. Тәҗрибә, Илсур, барысы да тәҗрибә белән килә. Картәтей, ашарга пешердем, котлет кыздырдым. Даруларыңны эчәргә онытма. Телевизорны күп карама. Иртәгә тагын килермен. Ишеттеңме? Ишеттеңме мине? Ярый кыз. Сау бул, картәтей. Я, Кудай. Ярый. Алло, Марат! Хәбәр ничек? Кара, әйбәт. Ярый, Марат, карале, бүген кич белән клубка барып килсәк, синең ничек планнар? Алайсаң, bir yarım saatten yanına келем, ярыймы? Әзер тор. Ага. Yolda bizni neler kütü, ömürler öte,
Мұңландыра соғыш болып узған юлларым, яшілік жырлары. Яш шақытаны келеген дуслықыны, сынады языныш. Шишмек кебе гүрлеп тұрсыны келер күннәрім, келді сүйені дәріп. Алсан идегіл яшлік еті, жырларыны жырлы, дұсылары бұзы бірлік еті, гармонын аршыңылы. Алсан идегіл яшлік еті, жырларыны жырлы, дұсылары білән келмерге, гармонын аршыңылы. Бір күнім еске түшіп, ауылыма қайтсам, құслар білен ұрайды ке басу қырларын, еліға бойларын. Алсан идегіл яшлік еті, жырларыны жырлы, дұсылары бұзы бірлік еті, гармонын аршыңылы. Алсан идегіл яшлік еті, жырларыны жырлы, дұсылары білән келмерге, гармонын аршыңылы. Сүйгені ярға түрек болсын, туғры мұхаббет. Изгілікке бәләкейден бабайлар үйретті, сағынып үйрек типеті. Алсан идегіл яшлік еті, жырларыны жырлы, дұсылары бұзы бірлік еті, гармонын аршыңылы. Алсан идегіл яшлік еті, жырларыны жырлы, дұсылары білән келмерге, гармонын аршыңылы. Дұсылары білән келмерге, гармонын аршыңылы. Артатый, халларым нишек? Eyvet kızım. İsen sağ mı? Evet. Nişek yıkladın? Evet kızım. Aydarı давлениеңді да өлшек. Bir мында. Заринәнең иң яраткан ризыгы ул Цезарь салаты белән тауык шашлыгы. Ни өчен дигәндә шашлыкны һәм салатны көн сайын ясап утырмыйбыз. Туганнар килгәндә яки дуслар белән җыелган очракта. Дуслар, туганнар белән җыелу үзе бер бәйрәм. Бүген дә безнең тапшырыбызда бәйрәм дип әйтсәк тә була, чөнки җырчы кызыбыз Гөл үзенең матур җырлары белән безнең кәефләрне күтәреп тора. Жетемин құшлар тавышында, сатлы бір мың қанат қағышында. Әлі сенен бірер хабар мекен, көңілім
Йөрәгемнең сихри кылын читкә Ишетәм мин җилләр тавышына Ишетәм мин таңнар балкышында Күреп калдым уйчан күзләреңне Ишет әле синдә сүзләремне Ишетәм мин гөлләр пышылдады Җилләр куды кара болытларны Кояш чыкты синең йөзең кебек Шул җылыдан кинәт бетте мәрәк Ишетәм мин җилләр тавышына Ишетәм мин таңнар балкышында Күреп калдым уйчан күзләреңне Ишет әле синдә сүзләремне Ишетәм мин яңгыр тавышында Ошатам мин сине барысына Йөрәк типте чыгар булып ярсып Хисләр тора түгеләргә ташып Ишетәм мин җилләр тавышына Ишетәм мин таңнар балкышында Күреп калдым уйчан күзләреңне Ишет әле синдә сүзләремне Ишетәм мин җилләр тавышына Ишетәм мин таңнар балкышында Күреп калдым уйчан күзләреңне Ишет әле синдә сүзләремне Ишетәм мин җилләр тавышында Ишетәм мин таңнар балкышында Күреп калдым уйчан күзләреңне Ишет әле синдә сүзләремне Кокос һәм манный боткасыннан кала бар ризыкны да яратам. Духовкада тауык филесе белән ананасны бик еш пешерәм. Гомумән яшелчәләргә өстенлек бирәм, диде Эльза Газизова. Мин әйтәм, бу кокос белән манный боткасының нинди начарлыгы тигән инде аңарга. Бөтен кеше дә синең кебек всеядный була алмый бит. Соң мин бит ир кеше, ирләр бар ризыкны да баттыртып ашарга тиеш. Әйтәм, ботканы ашап бетердең бүген. Ярар. Синең боз йөрәгеңне мин кайнар иреннәр белән үбәм Бер туктаусыз өзгәләнеп ялкын капкандай сөям Җиңел булып күренсә дә бик авыр сине сөю иркәм Фәрештә дисең син булмаса да канатлар Фәрештә дисең син кайдасың ул канатлар Йөрәгеңдә мин синең читлегеңдә Яшин биклегенә күргәзмәдә Биклегенә күргәзмәдә
Булмаса да канатлар, фәрештә дисең син, кайдасың ул канатлар? Фәрештә дисең син, булмаса да канатлар, фәрештә дисең син, кайдасың ул канатлар? Йөрәгеңдә мин синең читлегеңдә, яшим биклегенә, биклегенә, күргәзмәдә, биклегенә, күргәзмәдә. Каримовлар гаиләсе топ-клип тапшыруын Өмет җыры белән дәвам итә. бергәләп карыйбыз һәм тавышлар бирәбез. Ümitimni qabul et әлі, сөюіңні бөләк ет әлі. Ümitimni qabul et әлі, кире қақман бүләк ет әлі. Күрше кояш чыкканда, җылы нурлар безне кышканда. Күрш язын кышлык кайтканда, баш очында турган яшканда. Күрше кояш чыкканда, җылы нурлар безне кышканда. Күрш язын кышлык кайтканда, баш очында турган яшканда. Бары җиһанда бердән берем син, бу сөюне күпме көттем мин. Мәхәббәткә куеп маяклар, өмет белән сиңа дәшәм мин. Күрше кояш чыкканда, җылы нурлар безне кышканда. Күрш язын кышлык кайтканда, баш очында турган яшканда. Яз дөньяның йөзен югандай, язым булып миңа юл ал син. Үмітіме қанат қуйғандай, таң йылдызы болып елмайсың. Күрше кояш чыкканда, җылы нурлар безне кышканда. Күрш язын кышлык кайтканда, баш очында турган яшканда.
Миңнеханов янәдән яңа уңышларга ирешә. Һәм бу бер дә гаҗәп түгел, чөнки ул гүзәлем пешергән бәлешләрне ашый икән. Иң яраткан ул әлбәттә ит белән бәрәңге бәлеше. Менә минем үземнең дә ашыйсы килеп китте. Great, 18 cancel launch in 2084, 2821 is code 6 in Hamlet. L 47 and ends on the station. Senin hakta benim barılarım, Xiyallarım sende konakta. Әлі ғашық болдым енді сеңа, әлі ғашық болдым шынлапта. Сенің қақта пошылдылар желі, сихірләнгән сеннән яңқырда. Сен булмасаң гүлләр шәшкә отмый, сен кирәксең икән барына. Сенен хакта, кашлар җырлый талда. Сенен хакта, күкләр авазы. Сен икән тормышымның яме, гомеремнең татлы бер язы. Сенен хакта. Seni kokta ağaçların şovu, seni moktap sili oy kızı. Seni kanul hıyalımın şını, seni kanul ümit yıldızı. Seni kokta hisin sili mila, aşıklığın damın alsuva. Seni kanul can yarama dava, seni kanul yürek yarsuva. Kuşlar jırlı dalda, Sinen hakta, Kukler avazı. Seni kemnu, Tırmışımın yeme, Gülmerimne, Tatlı bir yazı. Тимурның бала чактан иң яраткан ризыгы ул мантый. Һәр ял сайын Тимур әнисе мантый пешергән искә уяна торган булган. Инде хәзер үсеп җиткәч, башка калада яшәгәч туган якларына еш кайтмый шул. Мантыйда бик сирәк кенә эләгә икән хәзер.
Әміне бүгін топ клип хит парадында енеден стюардесса жыры белән уңышларга ирешә. Карыйбыз. For Montenegro Airlines, flight 601 to Bucharest. Мен самолетта юлым ераққа бар мәшәқәтне қалдырып артта билетны сузам салонға өтәм нинди қарашыл жанымды өтәм стюардесса алла аллам нинди шибәр қыз нинди матур қыз стюардесса алла аллам самолет төшә вакыт рапқа әсерле күзләр аласыз якка әсерле күзләр аласыз якка Миңа қарәле, мине күрәле Күкләрдә генә миңа буләле Шаярма егет, өйләнгәнсең дип Бармак янайсың, үзең алдайсың Стюардесса, алла, аллам Нинди шибәр кыз, нинди матур кыз Стюардесса, алла, аллам Самолет төшә вакыт рапка Әсерле күзләр, аласыз якка Әсерле күзләр, аласыз якка Самолет төште, мин сине бүтән Күрмәм дә микән, белмәм дә микән О, SMS килде Алла бар икән, Алла бар икән Стюардесса, алла, аллам Нинди шибәр кыз, нинди матур кыз Стюардесса, алла, аллам Самолет төшә вакыт рапка Әсерле күзләр, аласыз якка Әсерле күзләр, аласыз якка Әсерле күзләр, аласыз якка Әсерле күзләр, аласыз якка Алдагы баскычта Венера исемле җырчы кызыбыз урнаша. Аның яраткан ризыгы ул манты һәм пулау. Хатын кызлар баллы ризык, ирләр ит ярата дигән фикер белән гомумән килешми. Әлбәттә, итне кем яратмый инде аны? Менә мин дә ит белән баллы ризык арасыннан итне сайлар идем. Бәлки. Şenki suyuğum öttü Geri kayıt deyip de yalvarmayım Bitti barısı, bitti Bir nişledim halim yok Hislerim yanı bitti Tukta tukta alalmadım Gitti mehabbet gitti Bir nişledim halim yok Hislerim yanı bitti Tukta tukta almadım gitti mehabbet gitti Kim gayetle bir kim tügel Şanım bulmağan bu suyu Diren bulmağan hislerine Kirek mi suyu diyor
Sataşmıqda kirek min sırav cevap Sen bugündən irikli qış Sen hazır mindən azad Bir nişlədim həlim yox Hislərim yanıb bitti Tuqta qalalmadım Gitti məhəbbət gitti Bir nişlədim həlim yox Hislərim yanıb bitti Tuqta qalalmadım Gitti məhəbbət gitti Bir nişlədim həlim yox Hislərim yanıb bitti Tuqta qalalmadım Gitti məhəbbət gitti Gitti məhəbbət gitti Dostlar, kimler әлі білмей, kimler әлі ишетмәді жыршыларыбыз үшін телеканалыбызның TMTV Татар сайтына кіріп, тауыш қалдырыға мүмкін. Кірегіз, көрегіз һәм яратқан жыршығыз үшін тауыш берегіз. Алар сезнең терәкне һәм гадел бәяны көтә. Жырлы минутлары салынған Шілдір шешме аға тау астынан Шешме аға тау астынан Жырлап аға күміс шешмелер Шешме жырын тыңлап қалайым Суларын гүллерге салайым Гүллерге мұңлары көрсін Жырлап өссінер Шілдір шешме аға тау астынан Шешме аға тау астынан Жырлап аға күміс шешмелер Шешме жырын тыңлап қалайым Суларын гүллерге салайым Гүллерге мұңлары көрсін Жырлап өссінер Хәтирәләр ізі өзекні Қайтып түшсәм әлі қайлардан Менің яр сүйрегім болмады енді Су астында ятқан ташлардай Шелтір шешме аға тау астынан Шешме аға тау астынан Жырлап аға күміс шешмелер Шешме жырын тыңлап қалайым Суларын гүллерге салайым Гүллерге мұңлары көрсін Жырлап өссінер Шелтір шешме аға тау астынан Шешме аға тау астынан Жырлап аға күміс шешмелер Шешме жырын тыңлап қалайым Суларын гүллерге салайым Гүллерге мұңлары көрсін Жырлап өссінер Şildir şişme ağa Şildir şişme ağa Tau astından şişme ağa Tau astından jırlap ağa Kömür şişmeler Şişme jırın tınlap qalayım Suların güllerge salayım Güllerge mumları koşsun Jırlap üstünler Şildir şişme ağa Tau astından şişme ağa Tau astından jırlap ağa Kömür şişmeler Şişme jırın tınlap qalayım Suların güllerge salayım Güllerge mumları koşsun Jırlap üstünler Güllerge mumları koşsun Jırlap üstünler
Сорауларыбыз буенча иң тәмле һәм туклыклы ризык ресторанда пешергән түгел, ә өйдә үзебез пешергән ризык. Димәк, бу сорауга да җавапны таптык, урыннарны билгеләдек, бу атнаның бурычын да үтәдек. Сезнең белән 1 сәгать дәвамында Шәрифҗановлар гаиләсе булды. Тәмле ашык, тәмле яшик, исән сау булыйк. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. Сау булыгыз.